Салам, жамағат. ТикТокка потом загружу, потом башка ютубка да загружу, посмотрим, мында да может загружу. Магазин буйларында йөрим инде, короче. Шундый хәл. Хәзер мында китәргә кирәк миңа. Моннан юл китә. Менә шулай Вилай юлы. Барабыз, мында сыерлар ананда, әле монда килдем микән дигәнем, килмәгәннәр. Шулай, погода шундыйрак бездә. Алга Башкортстан, алга Татарстан. Мин сезнең белән, сез дә минем белән булыгыз. Бергәләшеп урыстан котылыйк. Алладан шуны сорыйк һәм көрәшик. Урыска таба. Ятмагыз, җитте уже. Үлемгә, сугышка бармагыз. Надоел уже. Сколько можно? Шундый хәл менә. Менә май китте, менә май. Гранд Термеджи дигән, Гранд Термеджи май килде менә, май. Так что шундый хәл, май күп